dezinfekциялар өлкәрәсе бар, побелкалар өлкәрәсе бар. Утарлардан ташларны, канаклы токталарны иләрне башка җыясы бар. Таяк чирләре шундан килеп чыга торган нәрсәсе бар. Шуны карыйсы иде. Булай республика буенча булган нәрсәләргә килсәк инде, хәзер тирә-яктагы Россия территориясында яңа баштан птичий грипп дигән чирләр барлыкка килә башладылар. Нинди? Птичий грипп. Птичий грипп? Да. Африканский чума свиньи дигән нәрсә белән Самарская областьта 13 хозяйствода карантин кертеләр. Безнең буквально Татария территориясенең границасында. Шуңа күрә безнең хозяйстволарда муңгызлар юк, но тем не менее кабаннар бар. Әгәр дә кемдә каяда күрсә үле кабаннарны безгә бер җавап итегез, без аларны барып алабыз, карыйбыз. Чума свиньялары булмаганын тикшерәбез. И шул неде үле кушлар булса, то үткәйтәбез инде. 8239 баш үлчәм алынган иде ел башыннан. 441 башы үлемгә китте. 5% була. Шул таблицада караганда инде башак лидерларда 52 баш үлем күренеп тора, чиялек 4 баш, нигез 36 баш. Чирле хозяйстводан бер төрле мал килеп керсә, аны алар тоже биреп торалар. Следующая таблица. Количество соматических клеток. Соматические клеткаларга көбейсечә, видимо, маститлар неләр влияют. Шуңа күрә маститлы сөтне теге бәләкәй бозауларга чәпсәк, шуннан да килеп чыганың падежлары менә башак хозяйствосында 1500 күренә, тамырда 1500 соматические клетка. Норматив менә 925 тысячных единиц булырга тиеш. Шуннан артыклар барсы да худший показатель.